Gözlerine karab var meyken sırlaşasın. Birinci salkınlar bilen avullarda kozümeleri başlana. Kozlar indi moy toplagan mamıkları köpürgen bula. Көршілер, туганнар, дуслар бірге жиылып, коз эшкертү. Бұрынғыдан келген матур гадәт. Ите ашарга, мамыгы мендерлерге ките. Кызларга бу менә дигән бирнәлек. Яшь кызларга, егетләргә парлы мендәр бүләк иткәннәр, туйда пар каз бүләк иткәннәр. Бәби тугач берәр каз мендәре бүләк итә торганнар. Бик матур йола бит. Каз өмәсе бер сәбәп, шунда җыелышып, бәлешләр ашап, куймаклар ашап, уеннар уйнап, яшьләр кавышып үтә торган бик матур йола. Ул киләчәктә дә дәвам итәчәк. Һич шиксез. Allah симезле кызларыбыз Фатыйма. Ай Фатыйма карале. Шәһәр үзәгендә коз куып йөрүләрен әле кайчан күрер идек. Театраль тамаша башкала халкын авылга, гореф-гадәтләргә якынайта. Татар утарында коз өмәсе йоласы инде 6-нчы ел рәттән уза. Это важно и значимо. Бу йоланы бүгенге көнгә кадәр саклап калучы әби-бабайларыбызга рәхмәт. Аны киләсе буынга җиткерү безнең бурыч. Яшьләр хәзер үз гореф-гадәтләре белән кызыга. Мондый чаралар аларны үзенә җәлеп итә, мәдәниятебезгә тарта, берләштерә. Коз өмәләрен авылда үзләренең якыннары, туганнары белән, яшь җилкенчәкләр белән бергә җыеп үткәрә торган булганнар. Һәр авылның үзенең коз ишен алучысы булган, һәр авылның уста пешекчеләре булган, һәр бер җирекнең үзенең устасы булган. Шулар арасында алар яшьләрне, балаларны өйрәткәннәр. Бәйрәмнең иң көтеп алган матур күренеше козларны салкын чишмә суында юу. Казанда бәйрәмнең бу өлеше бераз үзгәртелде. Милли җырлар яңгыратып бергәләшеп Кабан күле буена төштеләр. Шулай итеп түшкәләрне чишмәдә түгел, Кабан күле суы белән чайкадылар. Фатыйма, әйтеп Кабанның күленең суы нинди чиста бит әгәргә. Бик шатланам бу бәйрәмгә эләккәнемә. Татар балаларына үзебезнең йолаларыбызны, каз өмәсен инде ул нәрсә дип әйтик, бренд булып йөри бит хәзер каз. Шулай булгач, шул йолаларны күрсәтергә тырышабыз. Эш беткәч, барсын да самавырдан чәй эчәргә чакырдылар. Каз маенда пешкән коймак белән дә сыйладылар. Каз өмәсе бәйрәме җыр-бию белән дәвам итте. Ян Бәхти Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.